Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar. Sizni Sabah Dolqunları televideniyasының jumğa kun çıgarılışын qararga çaqırabız. Bugün iqtibarıgızga yangiliklar bilen atna informatsion programmасы. Tataristan Avul Хуҗалыгы һәм Азык-төлек министрлыгы белән Министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе бу атнада республикада ветеринария өлкәсендә цифрлы технологияләрне үзләштерүгә багышланган Бөтен Россия семинары үткәрде. Аның эшендә Россия Федерациясе субъектларының ветеринария берләшмәләре җитәкчеләре катнашты. Илнең 60 төбәгеннән килгән белгечләр эшлекле очрашуның беренче көнендә Иске Шуриле авылында эшләп килүче Возрождение агрофирмасына килделәр һәм цифрлаштыру эше белән якыннан таныштылар. Агрофирма районда эре хуҗалыклардан санала, 2017 елдан эшчәнлек алып бара. Көнгә бер сыерга уртача 30 литр сөт савыла. 6 сыер савучы 3 сменада эш башкара. Соңгы берничә елда менә шушы комплексларны сафка бастырганнар. Бозаулардан 1 килограмм тәүлеклек үсеш алына. Барлыгы биредә 18 кеше хезмәт куя, ди агрофирма генераль директоры Илгизәр Садыйков. Инде хезмәтне тоткарлыксыз һәм югалтуларсыз башкаруда цифрлы технологияләрне үзләштерү ярдәм итә. Программалаштыру эшләре республикада бу өлкәдә 2014 елдан башланган. Махсус программа нигезендә малларның хисабын теркәү, маркировкалау, аларның сәламәтлеген барлап тору участок ветеринария табибларының эшен бермә-бер җиңеләйтә. 18 елда без терлекчелекне полностью переформатировать итә башладык инде. Вот бөтенләй шуңа күрә аны бизнес рейсыга күчерә башладык, шулай дип әйтәбез без. Вот. И терлек диспансеризация ясадык беренче поголовьены. Анары программалар керттек, программа управления стадом дигән, программа кормления дигән программаларны керттек. Шул программаларны керткәч, значит, и уже терлек башын алыштыра башладык, нәселле терлек ала башладык. Безнең уже продуктивность терлекләрне тапшырып, алар урынына нәселле терлек ала башладык. Шуның белән без Бuna bu именно цифровой программаларны керткәч кенә күрә башладык, ничек бuna bu көтүдә, ничек терлекчелекнең состояниесын. И продуктивностьне валовый надойный продуктивностьне җиткердек 15 тоннага. Комплекс төзергә булдык. 20 елны комплексын төзи башладык. 21 елның 10 сентябрьдә уже 600 баш белән кердек. Сава башладык. Вот. Аннары, значит, тагын икенче очередне тагын 600 башны төзеп бетердек. 1200, хәзер 1200 баш терлеккә бәянкерне 35 тонна сөт савабыз. Цифровизация программалары, алар бәянкерне бик зур инструмент и помощник безнең специалистларга. Монда специалистлар күп түгел. Менә шул безнең 2 отделение терлек, основной монда. Вот монда 2000 баш терлеккә минем эшлей bir главный зоотехник и шул воспроизводство алып бара инде. Тагын минем заместитель кормления алып бара, кормопроизводство белән. Вот, бер вид врач, аның помощнигы. Ике семинатор. Бу специалистлар шулай. Чөнки аларның яхшы помощниклары бар именно шул программалар белән. Алар протокол белән генә эшлиләр. Иртә белән протоколны алалар, шул протокол белән чыгып, именно кассасы ирга, нинди мероприятие уздырырга шулар белән эшлиләр. Республика программасы нигезендә Арча шәһәрендә капиталь төзекләндерүдән соң ветеринария берләшмәсе бинасын ачу тантанасы булды. Республиканың баш ветеринария идарәсе җитәкчесе Алмаз Хисаметдинов хезмәт шартларын яхшырту төп бурычыбыз дип билгеләп үтте. По всей республике и лаборатории, и ветеринарное отделение, и пункты ветсанэкспертизы у нас в таком состоянии. Каждый год, вот сейчас мы уже раньше выделили по миллион, по 1,5 миллиона, сейчас мы начали уже укрупнять. Вот в этом году по 15 миллионов отремонтировали программу 24-го года, вот одно ветеринарное на оставке, еще одно ветеринарное отделение. Бинаның эчке һәм тышкы яклары, аның лабораторияләре, экспертиза, тикшерү бүлекләре, ишек алдында юллар, барысы да яңадан эшләнгән. Закупили новую технику, мебель новую закупили, столы вот эти, все оборудование закупили, полностью заново оборудовали кабинет ветсанэкспертизы, то, что нам позволяет сейчас уже, как говорится, оперативно работать. Мы полностью проидентифицировали, промаркировали код в ЛПХ, это касается крупнорогатого скота. Также крупнорогатый скот мы закончили уже маркировать в 2022 году. В 2023 году мы полностью промаркировали в лично-подсобных хозяйствах это мелкий рогатый скот, в том числе еще промаркировали лошадей.
То есть население идет навстречу. О КРС в ЛПХ 14 тысяч, более 14 тысяч голов. В Варском районе МРС 4411 голов. Лошадей 291 голова в ЛПХ. То есть цифры есть. Цифра постоянно меняется. Участковые постоянно выходят. Вновь родивший скот, купленный скот мы также идентифицируем. Скот, который реализуется, также удаляем из базы. Эта цифра каждый день меняется. Каждый день меняется. Россия төбәкләреннән килгән кунаклар өчен барысы да яңалык. Инде 2024 елның 1 мартыннан Россиянең барлык регионнарында да авыл хуҗалыгы хайваннарын маркировкалау мәҗбүри булачак. Здесь, конечно, мы увидели то, что, наверное, нигде и никогда не увидим. Все ветеринарные службы в плане цифровизации, в плане вообще оснащенности всех, значит, ну, и зданий, и всего. Это, наверное, на 5 с плюсом и даже больше. У нас, конечно, может быть, немножко поскромнее, но тоже стремимся как-то и капитальный ремонт, и делают, и нам тоже губернатор как бы выделяет, но не в таких масштабах. Конечно, Татарстан впереди планеты всей, приятно посмотреть, значит, что-то позаимствовать, увидеть, пообщаться. Мы очень довольны. Приехали за 1300 километров сюда. Ехали на машине, ну, стоило ехать, стоило увидеть. Вот здесь мы переняли, посмотрели, и думаю, что все это пойдет нам на пользу. Будем у себя также внедрять, стараться быть похожими на наших коллег. Цифрлы технологияләрнең өстенлеге турында алга таба Орча мәдәният йортында киңәшмәшендә фикер алыштылар. Авыл хуҗалыгы малларын маркировкалау һәм аларның хисабын алып бару программасы үзәкләштерелгән. Инде баш идарәдән чыкмыйча гына җитәкчелек хәзер кайсы районда яки авылда шәхси хуҗалыкта ничә баш мал барлыгын, аларның кайдан килеп кергәнлеген һәм киткәнлеген, вакцина ясалганмы, сәламәтлеге һәм башка мәгълүматны туплый ала. Бу безнең инде ветеринария цифровизация başı indi 14 yıllarda bulunmakta. Bizim bitinde birinci programı Tatarstanda yasaldı imine uçot boyunca veterinarlı işlerine uçot boyunca o bizden de web barsvodu diye patalı. Biz onda hazırda işliyiz. Bütün rayondaki участокlarda şunda işli. Şunda biz küpne отчетлар жиябыз, аналитика ясабыз, аналитика акваратайында, дирекшикке өзіміздің вазифаларны өтейбіз. Койдатта әгерде өлім маланы йоғыша екен, біздің эпизодологический отряд шығып, сразу текшіріп, қорап, койдан шықты мекен шердеп, рекомендациялар берейін де ол қожалығының жетекшілеріне. Ondan başka şimdi bizde federal programı Merkuri деп аталған кірді 18 жылына. Ол енді біздің бүтін ветеринарияға қорған продукцияға yazылатырған документ электронный тісті деп айтық. И mesela biz көрсеттік енді мына шу жиылған бүтін қонақларға нешік біз ішлейбіз ветеринарный участоктарда. Ол бітінде әрбір ауылдан шақси қожалық сота сет. Закон бойынша енді сетке борға тиіш yazылған документ. Әрбір шақси қожалыққа документ yazар үшін біттің кіші де керек. Шон үшін біздің енді ол біркетілген участокларға. Біз көрсеттік енді mesela Биіктауда участокта онда 20 мың документ ел ішінде yazғандар шында ішлейтірен біздің табиқлар. Ondan başka bir naş уже Меркурийдан bizden врачлар концайн кіріп барылар на тірілкерген территорияға нинди мал келіп кірем екен deyip. Ол нәрсе керек, ол енді қорға керек койдан келіп кірген мал, оны карантинға қойра керек. Қораптыра керек кірдім екен deyip мал. Кірмәсе бетінде ол мал бізге келмеген, аны или былай yazғандар, или ол екінші жерге кеткен, біз анда енді хабар бере шул субъектте койдан бізге yazылған болған ол мал. Ауыл қожалықтарда енді біздің табиқлар тоже қоялар карантинға, нашу Меркурийдан қоятып и гашение өткәрі документ. Именно енді соңғы елларда біз идентификация деген ішбен мәшғүл келеміз. Енді бізге зор рахмет айтасы келе біздің рейске, Рустам Нұрғайыш Минихановқа, зор поддержкалар. Біз бетін өтін шақси қожалықтарының малларын бұйылны тіркеп алдық. Сиырларны, отларны, доңғызларны, сорықларны, кәжелерні. Ол бетін 60 миллионна көбірек өкшай берілді. Біз шыңдарында биркаларда болдық, электронный меткаларда болдық. Кешінсін қойып шықты бітін қожалықтарға ол бұшылай келіп шықты. Бұлай закон бойынша қар қожа өзі малына өзі алырға тегеш биркасында, меткасында. Біздің қожалықтар енді өзлері сотып алылар. Олар қоялар тіркелер. Біз енді документта тіркеу, регистрацию өткәрі біз бұшылай. Бүгінгі күнде енді біздің
90%-ка якын ірі-мігізлетерлік бітерсі идентификация өткен. Әзірек әлі бар енді крестьянский фермерский хозяйстводан онсыда енді еладан біттер дейтрен. Ол енді керек нәрсеге, ол керек бірден білерге, что хоқтан да шиттен мол келіп көрмеген дейіп. Шит yoqqarda бітіне біздің нұқуқа шерлер, мәселен келіп кіргеш, енді кішін обзорынан или ферма келіп кіргеш, біз көреміз мол тіркелген бізде, мол елу келген шиттен келіп кірген. Екіншіден енді бізге мероприятие өткерге бейік оңайлы. Райондағы эпизотолог бітім малларын көріп тұра. Кар малларға задание қошып береді, и уже остағы ішлеген кішілер электронный неден считыватель келіп кіреді. Қолбен язырға керек төлі өтпесіне бетінде. Ауыл қожалығында нешегінде обычный келелер, қолбен қарбы башын язырға керек, қожаны фамилиясын язырға керек, сыйының номерін язырға керек. Тем более біздің номерлар келіп кірді 9-значный. Олар енді рубен 11-значный келіп шығаны бетіне язып та бітірге ауыр қазір. Бұл бетіне единый номер. Бу хакта кичә Казан шәһәрендә узган зур киңәшмәдә дә сөйләштеләр. Бөтен Россия семинары 3 көн дәвам итте. Мөгаллимә, язлы Арташ авылында яшәүче ирле хатынлы Хаҗия һәм Хатип Әгләмовлар икесе дә гомер буе балаларга белем һәм тәрбия бирә. Гаиләдә дә, мәктәптә дә бергә була алар. Лаеклы ялга чыккач та вакытларын күңелле һәм файдалы уздыралар. Хәбәрчебез Гөлназ Вахитова укытучы һәм остаз елы кысаларында үрнәк гаилә белән очрашып, якыннан танышып кайтты. Һәр яклап сәләтле, кунакчыл, һәр бер мәсьәләгә төпле карашы булган укытучылар гаиләсе белән аралашу да җиңел. Кем генә килсә дә, бу йортта ачык йөз белән каршы алалар. Гаилә башлыгы Хатип абый шушы авылда 1962 елда дөньяга килә. Әтисе урманчы булганлыктан аларга гел күчеп йөрергә туры килгән. Мәктәп белемен 2 басу Арташ, Кукмара районының Березняк, Ашъюмья, Кукмараның үзендә ала. Югары сыйныфларны Килдебәк мәктәбендә тамамлый. Мин мәктәптә укыганда укытучы булырмын дип уйламаган идем да инде. Ну барыбер дагы төрле мәктәптә йөргәч, укытучылар бит инде төрле мәктәптә төрлечә. Менә бер эпизод кына шушында 2нче класста укыганда укыткан укытучыбыз ул хәзер мәрхүмә инде, Саурапа минем характеристикага bir maturganda cümle yazıp жибергән. Үзең кичкенә сәхнәдә күрсәтә ала дип. Менә шул cümle мине бөтен тормышымны бузды дип әйтсәм дә була инде. Кайсы мәктәпкә барсам да мине бөтен җиргә шул сәхнәгә кертәләр дә куйдылар. Һәм шуның белән киттем. Концерт куеп авылларда йөреп шунда бөтен җирдә. Хәзер шуннан соң эшкә урнашырга кирәк бит инде. Әти заводнарда ул вакытны 8 еллык кына мәктәп, иске зданиялар, 3 здание бар янда, бай йорты инде, берсе 2 этажлы, асты таш, өсте агач, ул зданиялар хәзер юк инде. Ширкәү бар. Вот беренче, икенче, өченче здание дип йөртләр инде. Шунда әти ул вакытны мәктәп директоры шулай мәрхүм инде. Иван Матвеевич белән сөйләшкәндә, мин эшкә лаборант булып. Күп тә үтмәй укытучы авырып китү сәбәпле 8нче сыйныфларга физика фәнен укытырга кушалар. Балалар күп заман, ул вакытта бер класста 30 бала укый. Беренче дәресләр директор урынбасары күзәтүендә үтсә, тора-бара үзе генә алып бара башлый. Гөлшат Максудовна 1-2 көн кереп утырды дагы. Все, бөтенесе була, нормально дип чыгып китте. Мин аннан соң үзем генә керә башладым. Ул 8нче класста, кем әйтмешә, минем сеңнеке эштә укыйдыр иде. И двоюродный сеңнеке эштә бар. Здоровый малайлар. Гәүдәгә мин тегеләрдән 1-2 башка тәбәнәк. Менә шуларны кызык вакытлар бар. Гөлшат Максудовна керми башлагач, бер узын гәүдәле Шепчингер дигән авылдан чөптә укыдылар инде. Ул вакытны интернат бит инде. Шул егет мин рәт буенча сөйли барганда аягын суза да куям. Мин аягын атлыйм да чыгып китәм. Кире барам, та аякны суза бу. Менә шуны гомерен тасым юк.
Хәзер шундан соң 1-2 көн бу мине озаптаган. Яннары соң битле, булар бөтенесе тынычландылар. Мен 8-нче классны укытып бетердем, экзаменнарын бирделәр алар. И шул егет Себергә китте дә, күпмедер еллар үткәннән соң, 5-6 гына ел булмагандыр. Нырту сабан туенда мине күреп, шунда әйтте. Хатыйба бей, сез теге вакытта минем аякка типкән булсагыз, без сезне тыңламыйдыр, сабыр икәнсез диде. Сабырлык укытучыда булырга тиешле иң мөһим сыйфат һәм моңа өстәп белем. Соңрак бу мәсьәләдә килеп баса. Иван Матвеевич инде сиңа институтка керергә кирәк ди. Мен әйтәм, нинди институт инде ул? Укуым мин үзем шәр укымадым инде. Мен әйтәм, миңа бер училище гына да җитәр. Ул миңа педучилищеның адресын язып бирде дә, беренче тапкыр киттем мен Казанга. Әле Казанда күрмәгән. Экскурсиягә баргалар инде укыганда. Шуннан мен педучилищене эзлим, тапмыйм гына бит. Ул инде Даурскида булганмы соң. Колхозный рынокка килеп чыктым мин. Колхозный рынокта йөрдем дәген нәрсәгә раска төшеп киттем. Төштем, урам буйлап карыйм, бик матур гына бер здание язып куйган. Педагогика институты дип. Ярым итем. Училище тапмадым, кирим әле. Кердем, bütün документлар бар бит инде. Шунда как раз приемникка месьенең шетран вакыты бу. Мен bütün документларымны бирдем дә кайтып киттем. Әле керәсен кермәгәне билгеле түгел. Алда экзаменнар бар бит инде. Кайттым да икенче көнне эшкә төшкәч, ну как ты, Иван Матвеевич? Мне это замечательно, педучилище я не нашел, но институт нашел. Керү имтиханнарын чын татар телендә тапшырып, Хатип абый институтның физика, математика бүлегендә читтән торып белем ала башлый. Шулай үзе дә укып, балаларны да укытып яшәгәндә армияга чакыру килеп төшә. Төнес малетка утырттылар дагын. Без тегендә команданың нинди гаскәр икәнен сорашабыз, әйтмиләр. Bir офицерда 3 сержант. Эмблемалары biz bilген эмблема түгел, biz битинде беләбез. Артиллерийский тегенде мындыйын ят, канат та бар, якыр да бар анда ниндидер. Әйтмиләр булар. Киттек, төнде самолетка утырттылар дагын, иртә белән килеп төштек Иркутскига. Сибир тирәсе дальше кая. Тегеләр малчат әйткән кеше юк. Яннары соң аэропортта безне шоктый гына туттылар дагын, киттек вокзалга. Поездга тиеделәр дагын. Барабыз, кая барганыбызны белмибез. Бер подвалга төшеп, bütün үз киемнәребезне утка яктылар. Солдат киеменә киендерделәр подвалда, без пагуны без нәрсә. Бөтенебез бер төсле биләр, бер-беребезне танымыйбыз, кычкырышабыз. Собадан ике егет бар безнең. Васил исполкомда кимне хәзер авыл хуҗалыгы буенча. Нәҗип бар, ул телевидение кысында эшләде хәзер, Мәрдән кысында бугай. Вот. Без бергә тупландык инде шулай 3 кеше. Барып җиткәнче. И бер заман карыйбыз тәрәзәдән вагонлыкта наушки дип язып куйганнар. Нәрсә соң наушки? Бу, оказывается, граница Монголия белән. Шайтып безнең Монголияга барып кергәнче, часка урнашканчы, нинди гаскәр икәнен белмәдек. Ул, оказывается, тимер юл гаскәре булып чыкты. Ватан алдындагы бурычын үтәп кайткач, интернатта тәрбияче, пионер-вожатый, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшли. Параллель рәвештә физика фәннән дә укыта. Булачак тормыш иптәше Хаҗия апа завод нырты мәктәбенә юллама белән математика укытучысы булып эшкә кайта. Хатип абый аны бер күрүдә ошата. Мин үзем Киров өлкәсе Малмыж районыннан Яңа Күкшел дигән авыл барында, Күпмәра районыннан күченгән Күкшел Пүчинкәсе дип йөрттеләр инде ул авылны. Бетеп килә кызганычка каршы урман эчендә юлсыз яклар инде ул. Мин укырга мәктәпне бетергәч, укырга
керергә минем ике мөмкинлек бар инде, ике якка китү, я Кировка, я Казанга сайларга кирәк иде. Күп кеше Кировка китә иде. Киров расстояние буенча ераграк инде, Вятский Поляннан поезд белән барасы икесенә дә. Кировка заграк бердән, икенчедән минем Казанга барып татарча татарлар арасында буласым килде. Татар театрларына бик кызыктым. Без анда үскән вакытта татар музыкасына, татар җырларына менә җитмәгән инде ул безгә. Радиодан татар җырлары ишетсәк, бөтенебез җыелышып тыңлыйдыр. Шундай булды инде безнең үсүләр. Казанга киттем шуңа күрә, педка кердем инде, физматка, математика бүлегенә. Математика индем, ансы минем электән сайланган фәние, бик яратадыр математиканы. Физикадан да мактылары инде, но математика якынрак миңа. Шунда без Хатип белән бер тирәләрдә укыганбыз инде, ул заочно килеп йөргән. Мин шунда общежитиедә торып укыдым. Бер-беребезне ул вакытта белмибез әле. Укытучы белән укытучы кавышкан гаиләләр аеруча нык була. Алар 1988 елда өйләнешә. Бала ялыннан соң Хаҗия апа Язлы-Арташ авылындагы башлангыч мәктәпкә эшкә чыга. Икенче тапкыр декретка киткәч, аның урынына Хатип абый урнаша. 2010 елда башлангыч мәктәп ябылгач, алар укытуны кабат завод нырты мәктәбендә дәвам итәләр. Хатип абый эштән иртәрәк туктый. Хаҗия апа 35 ел хезмәт куя. Ул лаеклы ялга чыккач, мәктәптә ябыла. Элеккеге укучы белән хәзерге укучы арасында алай зур аерма бардыр дип күрмим мин. Укучы аның системасында аерма күп инде хәзер менә бөтенебез дә аңлыйбыз бит инде. Укучылар электә аның авырдан аңлый торганнары бар инде, җиңел укучылар бар иде, тырышып укучылар бар иде. Кайсыдыр гаиләдә укучыны бик тырышып балаларын булышалар, тәрбиялиләр, контрольдә тоталар, кайберләре салкынчарак карый бит инде. Ул электә шулай иде, хәзер дә шулайдыр кебек миңа. Ну, хәзерге системаның авырлыгы шунда, аермасы да инде хәзер күбрәк менә мин ЕГЭ фәнен укыткач инде без гел бары тик математика белем бирергә тырышабыз бит инде, экзамен бирдергә тырышабыз. Ә инде тәрбия ягы ансы аксыйдыр кебек. Элек ул без укучыга якын килеп, тәрбияне дә күз аллап, гел математика белән генә түгел, әле башка нәрсәгә дә вакыт буладыр. Хәзер аңа вакыт калмыйдыр кебек, менә минем фикер шул. Мөгаллимнең гаиләсе үзе үрнәк булырга тиеш. Әгъләмовларның 2 улы да бүгенге көндә әти-әнисенең горурлыгы. 2 малай бар инде безнең, берсе 89 елгы, берсе 92 елгы. Улысы физикага укыды, ләкин педта инде аның укыганда ук инде 1-2 ел укыгач аңлагандыр. Мәктәпкә бармаячагын башта әле бәлки эшләрмен дигән теләк белән кергән булгандыр дип уйлыйм инде. Анда аспирантурага калып әле әзрәк үзе дә укытып та йөрде, ләкин инде соңыннан башка өлкәгә күчте. Ул удаленно эшли, компьютеры үзе белән төрле шәһәрләрдә яшәп, акчасын шул компьютерда эшләп, сәяхәт итәргә ярата инде. Шул аның эше. Ул малай кичкенәсе? Кичкенәсе нидә укыды, программистка укыды һәм программист булып эшли Казанда. Яхшы фирмаларда эшли, Аллага шөкер. Гаиләсе бар, яшиләр Казанда. Лаеклы ялга чыккач та тормышны мәгънәле, тагын да кызыклырак итеп була икән. Моның сырын безнең геройлар яхшы белә. Эштән туктагач та ниндидер шөгыль кирәк. Менә пенсияга чыгасы кешеләргә нидем шул, киңәшем шул. Ниндидер бер шөгыльне алдан уйлап куярга кирәк инде. Юкса авыррак вакыт үткәрүе, эш пешуларын басуы, гомер буе укучылар арасында кайнап, мәктәптә кайнап, кисәк эштән туктау җиңел генә әйбер түгел, моны аңлый инде пенсиягә чыккан кешеләр. Минем бер шөгылем менә шул булды инде. Менә мондый картиналар буярга өйрәндем мин. Панамерам ул, мин үзем рәсем буенча 0 идем инде, 0. Минем мәктәптә дә эшле иде ул рәсем фәненнән. Ләкин рәсем ясаган кешеләргә кызыгадыр идем. Хатип әнә матур итеп ясый, сул кулы белән матур итеп сызгалап момент ясап куя ул рәсемнәрне. Шундый номерлы рәсемнәр барлык икәнен белгәч, миңа малайлар апкатып бирделәр. Ясарга өйрәнеп киттем. Кирип, менә шуша итеп, өйне хәзер картиналар белән бизибез.
Хажия апа картиналар иҗат итсә, Хатып абый үзе барлыкка китергән станокта пенопласттан берсеннән-берсе матур фигуралар ясый. Яңа ел бәйрәмендә дә капка төбен үзе ясаган сыннар белән бизей. 8 март, 9 май һәм башка төрле бәйрәмнәрдә дә хыялланып иҗат итә. Менә бу 2019 елда оешкан бакча. Монда инде безнең төп карлыган Кора җиләге, алмагачлар, груша, бакчаны үзе без кәлшәләндерәбез һәм инде буш урыннарга эш тибез. Менә безнең монда зәңгәр белән күрсәтелгән карлыган, ә кызыл белән күрсәтелгән монда безнең кора җиләкләре. Кора җиләкләре инде безнең төрле сортлар, карлыгандагы төрле сортлары бөтенсе язылган. Һәм һәрбер төпкә менә шулай итеп номер сугылган инде. Без инде кайсы елны утыртканы да бар. Агач инде берничә елдан соң җимеш бирми башласа инде без моны алмаштырабыз аннары соң. Мәсәлән, менә бу рәттәге 3нче төп беткән. Без аңа икенче төрле яңа кәлшә утыртабыз инде. Менә шушындый планнар бар. Аларның уртак шөгыле бакчачылык һәм үлән шәйләре әзерләү. Үләннәрне җыеп, киптереп, матур савытларга салып үзләре куллана, якыннарына бүләк итәләр. Хатып абый һәр кич алдагы көнгә эш планы түзеп куя. Максат икенче көнне барысын да башкару. Күп вакытларын сезон вакытында бакчага багышлыйлар. Бакчачылык белән бит инде электән шөгыльләнәбез. Бакча кичкенәрәк элегрәк. Соңрак инде менә бу зур бакчаны да җиләк җимешләр утыртуга бирдек. Карлыганнар үрчетәбез. Күбәйттек карлыганнарны, төрле сортларын утыртабыз. Кәлшәләндерәбез. Кәлшәне яңадан күчереп тә утыртабыз. Кешеләргә, күршеләргә дә, туганнарга да бирәбез. Карлыганын да бик ире сортлары да бар, бик тәмле карлыганнар. Аны инде бөтен кеше кызыга, бөтен кешегә дә җитә, Аллага шөкер. Әгъләмовлар мәктәптә генә түгел, тормышның һәр өлкәсе буенча укытучы һәм остаз. Алар белән төрле темага сөйләшеп сүзләр бетмәй. Хезмәттә үткән гомернең лаеклы ялында төрле төсләр белән байыта беләләр. Республикабызның халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗев тумышы белән Саба районыннан. Бу көннәрдә райондашларыбыз аның иҗаты белән якыннан таныша алды. 14 ноябрьдә Мәдәният йортына иҗатташ дусларын һәм район халкын иҗат кичәсенә чакырды. Әлфия Мөбәрәкова бу хакта тулырак сөйләр. Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗевның туган ягы Байлар Сабасында иҗат кичәсе булып узды. Ул аны үзе кайту дип атады. Аның күп санлы картиналары Мәдәният йортының кеше залына урнаштырылган. Кичәгә килүчеләр иң элек шушы картиналарны карап хозурландылар. Мөдәррис Минхаҗевның уста, талантлы рәссам булуына сөенеп, сокланып, шул картиналарны күзәттеләр. Аны хөрмәт итеп, рәссамның туган җиренә күренекле артистлар, рәссамнар, язучылар, галимнәр кайтты. Татарстанның төрле районнарыннан дуслары, иҗатын хөрмәт итүчеләр җыелды. Менә мин тарихчы. Халкыбызның борынгы тарихын өйрәнәм. Һәм Мөдәрриснең иҗаты белән таныша шундый фикергә килдем. Элегрәк яшәгән рәссамнарның да картиналарын, иҗатларын күз алдыма китердем. Алып карагыз, Бакый Урманчы, Харис Якупов, Лутфулла Фаттахов. Аларда тарих. Сыгыр савышы рәсемен ясыйлармы, алар портретін ясыйлармы, табигать күренешенме, Сабан туйнымы, Ленин белән Сталин анда Татарстанның
Барлыққа келіне қол қоялармы, өтуғлата тағы білен Харисяков картинасы ялғышмасам, аларын бүтінсі тарих. Hem sizin kartına qarasan da aynen. Hatta mına yanağına soldat yigit emisini qışaqlab tura. Veteran artta bir kişine malay patifonda. Tarih. Bizning Sovet şiiri tarihi, hazırki zaman tarihi. Biz sizin kartinanın derecesini, beyesin hazırki kuzluktan qarab bilip bitirmeyimiz, dürüst beye bilmezkene mümkün. Ama kileşekte sizin bu süjet ve resimlerine tügül, Bulgar şiirine qaragan arkitektura kurulmaları, meşit kurulmalarına tügül, hatta tabiat görünüşleri de tarih bulaşaq. Сәхнәгә бер артлы Казан кунаклары күтәрелде. Алар Мөдәррис Мөхиддин улының шын талант иясе икәненә басым ясады. Бүтән дөнья татар конгрессы белән дә иҗади дуслыкта яши юбилар. Бик зур рәхмәт. Без Мөдәррис әфәнде белән дуслык йортында эшләгән чорда да бик күп күргәзмәләр төзедек. Мин ни өчен яхшы кеше дип әйтәм? Чөнки үзе генә зур халык рәссамы булу түгел. Ул үзен-үзе аша алмаган бик күп рәссамнар өчен дә әле җитәкләп йөрүче остаз кешедер. Без сезнең белән дистәләгән күргәзмәләр оештырдык дуслык йортында. Кеше белмәгән рәссамнарны ачтык. Кеше күрмәгән менә шушы җәмгыять тормышының күренешләрен ачтык. Бу инде зур казаныш. Ирек Шәрипов Мөдәррис Минхәҗевкә Бүтән дөнья татар конгрессы тарафыннан күренекле кешеләргә генә бирелә торган кул сәгате тапшырды. Мөдәррис Мөхиддин улына хөрмәт аның Татарстанның халык рәссамы булуы белән генә шикләнми. Үз-үзен ача алмаган күп рәссамнар өчен остаз да әле ул. Җәмәгатьчелеккә үз картиналарын таныта алмаганнарга юл күрсәтүче, юл яручы булып та тора. Әнә шуңа күрә, аның бүгенге бәйрәменә рәссамнар бердәм килгән. Аларның әйтер сүзе, рәхмәтләре мулдан иде. Мөдәррис Минхәҗев халкыбызның талантлы артистлары белән дә бик тыгыз элемтәдә яши. Olmak şehirge düşer vaktında üzmesin. Olmak şehirge düşer vaktında üzmesin. Alım minimi dinmesiydim silmesen. Alım minimi gülüm minimi dinmesiydim silmesen. Şın eytemin abbağım. Üz aldımdan bir de gitmi kıngırt soğanı balbağım. Şın eytemin abbağım. Oldumdan bir de gitmi kıngırt soğanı balbağım. Рәссам үзенең 20 ел гомерен Лениногорск шәһәрендә яшәп үткәрә. Аның нәкъ менә рәссам булып формалашуы, үсүе, күренекле шәхескә әйләнүенә шушы шәһәр мөхите йогынты ясый. Аның анда бик күп дуслары яши. At спортын үстерүче, татар атларын бүтән дөньяга танытучы Фәрит Нәбиуллин, юстиция полковниги Шамил Бикчурин исемендәге премия лауреаты Гөләндәм Кәбирова исә ерак араларны якын итеп килгәннәр бирегә.
Әйе, бу кичә чын мәгънәсендә Мөдәррис Минхәҗевне туган ягына, үз районы тамашачысы алдына алып кайтты. Аны танытты, аны яраттырды. Шулай булмаса, әнисенең туган ягы Ылъяздан аны тәбрикләргә килерләр иде микән. Ылъязлылар бик күп итеп сәлам әйтеп калдылар, туганнарыгыз бик күп итеп сәлам әйттеләр. Без инде бу очрашуны бер ай буе көттек. Без сезне телевизордан гына күрә идек. Менә хәзер үзегезне күрергә насыйп булды. Без теге залда сөйләшеп торган вакытта сез чишмәләр турында сорадыгыз. Ул чишмәләр барысы да исән-саулар, матур итеп аны карап тоталар. Ылъяз халкы бик тырыш бит ул. Ылъязга да кайтып килегез әле. Менә мин үзем Ылъяз турында җыр язган идем. Сезгә шаса, гомер буе читтә сагынып яшәп, йөрәкләргә сезнең кан сала. Кайтыгыз сез безнең Ылъязга, Мандыяр суы үзе бер дала. Рәхмәт сезгә, менә бик зурладылар сезне. Сезнең кулыгыздан шуннан да гөлләр тама. Biz күргәзмә залында йөргәндә хайран калып тордык картиналарыгызга. Сезгә тагы да алга таба сәламәтлек, саулык, гаилә бәхете, зур уңышларга ирешүегезне теләп калабыз. Сез алтын куллы кеше. Кичәдә артист Алмаз Хамзин, шагыйрь Гази Нурмурат, артист Фәрит Мирзануров, баянчы Рафинат Сәләхов, Татарстанның Венгриядәге вәкаләтле вәкиле Розалия Денисова, районыбыз үзешчәннәре чыгыш ясады. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөдәррис Минхәҗев ул кичтә туган якка кайтты. Якташыбызга иҗат ялкыны, сәламәтлек, уңышлы эшләр насип булсын. Спорт турында. Район үзәге байлар сабасында күптән түгел ачылган Алтын туп спорт комплексы инде төрле дәрәҗәдәге ярышларны да кабул итә. Узган елларда районыбыз командалары кунаклар белән иптәшләрчә очрашу үткәрде. Шушы көннәрдә Сабадагы Алтын туп спорт сараенда мини-футбол буенча иптәшләрчә очрашу булып узды. Ярышларда Саба администрациясе, Шәмәрдәнең ветераннар, Ныкрат аланының мичта командалары катнашты. Алтын туп спорт сарае яңа матур чиста, үзенә тартып тора. Минем үземнең дә биредәге уеннардан беренче репортаж эшләвем. Мичта командасы капитаны Ринат Галиәхмәтов бүгенге ярышларның спонсоры. Спорт залына килеп кергәч, аның белән очраштык. Biz yıl sayın turnir uzdurabız. Mishta degan komandasi uzdura endi buni. Bizim posuda yasaymiz. Metal posuda aytik. Yıl sayın shunday turnir именно o'zimizning rayonda uzduraga deb kelamiz o'zimizning bo'latlar bilan. Bugun nindi komandalar qatnashacak? Bizim komanda Mishta, administratsiya Sabinskого rayona и Şamardan veteranlar. Birinchi o'yinda Mishta komandasi ham veteranlar komandasi kuch sinashdi. Har futbolchi usta o'yin ko'rsatdi. Natija 6-0 исәбе белән Mishta komandасы җиңүе белән тамамланды. Икенче уенда исә администрация командасы ветераннар белән очрашты. Уеннарда ике якта көчле булуын күрсәтте, әмма уенда бер як барыбер дә җиңә. Нәтиҗә 13-2 һәм администрация командасы җиңде.
Üçüncü oyunda administrasiya komandası bilen Mishta komandalары очрашты. İfrat dərəcədə kiskin, matur, şəp soqlanğıç oyun күрсәтте olar. İki yak komandada da oyunçular yaxşı oynadı. Soңғы neticeler Mishta komandasına жиңү китерде. Yarışlar tamam. Söz Soba munisipal rayon başlığı Reis Nurgali ulu Minnaxanovqa berildi. Rayon başlığı bu yarışlarda qatnaşqan hər sportçıға bik yaxşı selametlik, hem aldığı yarışlarda zor uğuşlar tiledi. Bu oyunların sponsoru Mishta komandası hem anın jetekçisi Rinat Gali Ahmedov hər qatnaşuşığa Nuqrat alanı zavodunda işlengen temir, savut sabalar bölək etdi. Bizning indi tüp yarışlar oldu. Biz indi bunu ko'ngillar deb qaraymiz bu yarışni. Bugün chindan da motor o'yinlar bo'ldi. Biz indi bu turnirda balakagina turnirda ikinchi o'rin oldik. Men har vaqtda jingasi keladi. Aytganimcha endi bizning tüp turnir oldi bo'lacak. Bu endi shunga hozirlik deb qaraymiz. Oldagi turnirlarda jingga imkonib qolamiz endi. Bugungi o'yin bilan biz bek qanoat. O'zimizning bo'lgan жетіп bitmagan yerlarni tuzatib, alga taba шуның üstünde эшләргә уйлап торабыз. Üçüncü gün hem kişi Sabantoy sport мәдәни үзәгендә муниципаль хезмәткәрләр бильярд уйнында көч сынашты. Ачылу тантанасын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Татарстан Республикасы спорт министры урынбасары Илдар Садриев, ярышларның баш хөкемдәре Ленар Галләмов үткәрде. Спартакиада кысаларында узучы уеннарда 15 муниципаль район башлыгы катнашты. Ярышлар нәтиҗәләре буенча 3нче урынны Актаныш районы башлыгы Ленар Зарипов алды. 2нче урынга Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов ия булды. Ә инде җиңүче булып Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов табылды. Спартакиада кысаларында муниципаль хезмәткәрләрнең ярышлары дәвам итә. Бүген шулай ук Алтын туп спорт сараенда һәм Саба урта мәктәбе спорт залында мини-футбол уеннары башланды. Җиңүчеләр иртәгә ачыкланачак. Катнашучыларга уңышлар телибез. 17 ноябрь Россия участок вакалатлылары көне. Әлеге мөһим һөнәргә үзен багышлаган барлык кешегә рәхмәт әйтәбез. Бурычыгызга тугры калуыгыз һәм аяусыз хезмәтегез өчен чын күңелдән рәхмәт. Барыгызга да, гаиләләрегезгә дә нык сәламәтлек, иминлек һәм җиңел булмаган, тик кешеләргә кирәкле хезмәтегездә уңышлар телибез. Бүгенгә әзерләнгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.